Татар җәмәгатьчелеге Казанның Шиһабеддин Мәрҗани мәчетендә Татарстанның халык артисты, виртуоз баянчы, композитор Рамил Курамшинны искә алды. Баянчы турындагы хатирәләр, аның мирасын мәңгеләштерү турында алдагы язмада. Кырын ашы Әл-Мәрҗани мәчете имамы Ансар хәзрәт Мифтаховның вәгазы һәм изге Коръән аятләре белән үрелеп барды. Әлеге чараны Рәшид Вахапов фонды һәм Түбән Новгород өлкәсе татарларының Казан якташлыгы рәисе Рифат Фәттахов фонды оештырды. Мәҗлескә күренекле сәнгать әһелләре, милли җәмәгатьчелек чакырылган. Рамил аби Курамшин ул бу дөньяда бик тыйнак кеше иде. Ул бик шапранмады, масаймыйча әкренгене яшәде. Бит Рамил Курамшин заманында татар баянчылары арасыннан беренче булып телевидение өчен концерт эшләгән, зур концерт эшләгән кеше. Аның бик күп язмалары бар иде, бик күп язмалары, аудио язмалары. Һәм менә безнең беренчесе буларны туплау. Рамил Курамшин мәктәптән соң Казан педагогия институтының музыка факультетына укырга керә. Профессионал баянчы булу теләге аны Казан музыка училищесына китерә. Музыка училищесы студенты буларак милли татар көйләрен эшкәртү белән шөгыльләнә. Инде танылган җырчылар Габдулла Рахимкулов, Зифа Басырова төркеменә кушыла. Филармониядә 68 елдан башлап эшли башлаган иде. Ул шушы эшләү дәверендә Бийик җырчыбыз Илхам Шакиров белән 20 елын, 1 елын җыр ансамблендә һәм башка артистлар белән аның белән җырларга теләгән җырчылар бихисап иде. Рамил аганың Ирбет, Шештем бодай, Бишле бию, Җаек күгәрченнәре кебек әсәрләре баянчылар арасында аеруча популярлык казана. Рамил абыйның гомерлек дуслары, легендар баяннары, үзләре зур, үзләре авыр. Баянчының сәхнәдә төз басып уйнавы тамашачысына хөрмәте ул. Ул безнең италон иде. Аның сәхнәгә чыгышлары, аның үзебездә тотышлары, милләт баласы, татар музыканты белән шундый булырга тиеш. Рамил абый балачагын сагынып, кышын кар яуганда абый белән урамга чыгып, йорт тирәсен чистартабыз. Көндез Татарстан радиосыннан концерт тыңларга өлгерер өчен эшне тиз бетерергә тырыша идек, дип искә алырга яраткан. Әйткәнем бар иде, син бөтен республикага җыелган сандугашын тутыргансың баяныңа да, шулар белән бармаң ашагына идарә итәсең дип. Ул уйнаса гаҗәеп уйный иде. Ул инде алтын фондлар калдырган Татарстан радиосында үзе-үзенә һәйкәл куйган дип әйтсәң дә була. Аны җырчы буларак әзерләгән тапшыруларыбыз бар. Аның гармунчы буларак әзерләгән тапшырулар бар. Әгәр инде Рамил Курамшин турында сүз чыкса, ул концертыбыз, ул программа шәп булачак, матур, кызыклы, тыңлап туймаслык булачак. Чөнки иң матур җырчылар белән яңа җырлар язуда Рамил Курамшин катнашкан, матур итеп уйнаган. Рамил Курамшинның күп санлы пьесалары музыка мәктәпләрендә, училищеларда, Казан консерваториясында башкарыла. Орчада аның исемендә республика күләм баянчылар төбәк-ара конкурс уза. Рамил абый гомеренең ахырына кадәр сәнгатькә хезмәт итте, халкының патриоты булды. Милли жанлы ул күргән язганнарны укып, атлап, сидирмин мин шу хәтле сөйләм дип. Нәрсә белән сүзен тәмамлый. Менә бүген утыру шушы мәҗлес ул һәр вакытта күңелләрдә калачак. Бер милләт, бер халык һәм бигрәк тә адәмнең талантын аңлап матур утыру ул мәңге калачак. Әйе, китаплар да басылыр, бәйгеләр дә дәвам итәр, сыннары да калкыр. Иң мөһиме, җырларын яшьләр дәвам итсен иде. Аның бәяләп бетергесез мирасы милләтебезнең алтын баганасы. Талант ияләренең иҗаты мәңгелек. Ләлә Зайнуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.